Turmuş kitabın okusang, anlar idin barında. Lakin ул yazılgan indi әниләрнең карынында. Бүген безнең героебыз Ринат Рахматуллин. Һәм без нәкъ менә аның тормыш китабын укып, аны аңларга тырышырбыз. Исәнмесез, сез ТНТ телеканалын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Сөйләшергә кирәк тапшыруын башлыйбыз. Tukta yangır yağma әле. Сагыш басты күңелемне аңлар. Син кайдасың сөйгән ярым кайда син? Üzülüp seni tərəzədən kütəm min. Tukta yağmır yağma әле. Sağış bastı күңелемне аңлар. Син кайдасың сөйгән ярым кайда син? Üzülüp seni tərəzədən kütəm min. Нигәсин тормыш нигәсин? Тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми. Шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Нигәсин тормыш нигәсин? Тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми. Шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тигезләде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тигезләде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Картайма әле, әнкәй картайма әле. Син бит безнең йөрәк җылысы. Үтте гомерләр ди, кайгырма әле. Безгә әле гөрләп яшисең. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга. Сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга. Салам шушы җырларга. Үтә гомер үтә, тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын Төрлесеннән инде сүтәм. Үтә гомер үтә, тормыш юлын мин дә үтәм. Үткән еллар йомгакларын Төрлесеннән инде сүтәм. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле ТМТV караучылар. Лилия, исәнмесез? Исәнмесез, Ринат абый. Ринат Рахматуллин дигәч, иң беренче чиратта әлбәттә Тукта яңгыр дигән җыр күз алдына килә. Менә хәзер көз айлары, ишеп яңгыр яуган вакытлар, әлеге җырның язылу тарихын искә төшерик әле бергәләп. Менә көзге мәлинде, мин авылда, Синцева тарафында утырам. Менә шушы җыр ки мин башта ки язам. Менә шу кигә сүзләр генә яткырып барам мин. Тәрәзәгә карыйм. Тәрәзәдә шундый көзге яңгыр сибәли. 2 сутка яуды. 2 сутка яуды. Менә икенче суткасында уже түзә алмадым. Мин яңгырын туктатасы килә. Туктайын яңгыр дип менә әйтәсе килә. Менә шуннан килеп чыккан әйбер. Аны миндә мәхәббәт белән бәйләп, минем гомумән җырлар мәхәббәт турында әйтте. Шуңа күрә шушы җырны мәхәббәт белән бәйләп, шушы Тукта яңгыр дигән җыр дөньяга 1995 елда яздым мин бу җырны. Аны Рафаил Латыповлар дөньяга чыгарды. Мен ул вакытта популяр да түгел, миннән дә белмиләр дә. Ну, Рафаил Латыповлар да бик китмәде. Ул әкрен темпта язылган. Инде менә ул
Минем башкаруда Сезне көтеп яткан инде да, ул җыр. ул минем башкаруда шушы җыр бик хит булды да куйды. Шушы җырда хит булды. Ринат Рахматуллин да Ринат Рахматуллин. популяр булып халык күңеленә килеп керде. Анда бит әле тагын бер нюанс бар. Ул вакытта кырылык булды бит. Кырылык булды, Россия әйе. буйлап кырылык, Әйе. әлемдә тукта яңгыр дип сибеләмме сибеләм. Хәзер сезгә гел радиоларда әйтәләр бит инде Ринат әйбәтрәк җырлар яз әле дип Шуңа күрә бу җырчыннан да ниндидер зур роль уйнаган җыр сезнең тормышта. Тәрәзәгә көзге яңгыр сибәли, үзәкләрне сагыну үзегәли. Миндә дә бит кайгы хисләре, яңгыр юды синең үзләренә. Тукта яңгыр яумары, сагыш басты күңелемдә аңлары. Син кайдасың сөйгән ярым кайда син? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Тукта яңгыр яумары, сагыш басты күңелемдә аңлары. Син кайдасың сөйгән ярым кайда син? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Ринат абый, менә сез сәхнәгә шактый өлгереп, инде 40 яшегезне тутырып килдегез, ниме теге бала чага булып түгел, өлгереп шәхес булып килдегез. Һәм менә сезнең тормышыгыз күпкә үзгәрдеме? Менә бу җырлардан соң гомумән халыкка, Казан тамашачысына чыгу ничегрәк булды? Шулар моментка да әйләнеп кайтыйк, чөнки Казан тамашачысы белгәнчә инде без беләбез сезнең тарихыгызны, сез үзегезнең бу аякларында, Чувашия якларында шактый гына концертлар куеп йөргән автор башкаручы идегез бит инде. Менә Лилия, мин бала чактан ук минем бер шундый хыялым бар иде. Мине менә күреп танысыннар иде. Мин бер качан да уйлаганым булмады. Мине шушы Танытыр дип. иҗат сферасында мине танырлар дип. Мин инде үземне ничектер хис итәдем. Берәр предколхоз, или глава администрации, или бер заводның директоры иттереп менә теге балалар да, о, безнең Ринат Рахматуллин бит бу, безнең Ринатыбыз бит дип, менә шундый хыял бар иде миндә. Ләкин бердә уйлап иҗат тормышы белән солай мин популяр булырмын дип, мине танырлар дип. Дөрес әйтәсең, Лилия, мин 97 елларда, 1997 елларда Нижний Новгород якларында уже концерт куядырым, Нижний Новгород якларында, Ульяновский областьларда, Чувашияның мишәрләрендә, Шыгырданнарда, Батыр якларында уже мин концертлар куядырым. Буа, Апас, Тәтеш, безнең бит инде бер зоналар инде. Ул вакытта мин анда популярный инде ул. Менә 97 елларда мин концертлар белән йөридем. Татарстанга килгәндә, Татарстан мине белмидер. Менә мине Алла шушы мотор зур сәхнәгә беренче адымнарны ясады, күрсәтте мине Татарстанга. Раил Садриев Буа театры, чөнки мин Буа театрында эшлидем. Буа театрында эшләгән дәвердә безнең инде анда башта Раил Садриев чыгып сәхнәгә халыкны кыздырып керә мәзәкләре белән. Икенчесе безнең инде уже спектакль. Спектакльдән соң мин үземнең личный җырларны, җырны бүләк итеп калдырдым тамашачыга. Инде Татарстанга түгел, бөтен Россиягә танытучы мине Барс Медиа компаниясе. Алар менә миңа клиплар төшереп, мине менә шушы зур сәхнәгә популярлык ясаган, миннән популяр Ринат Рахматуллин исемен күтәргән Барс Медиа компаниясе менә. Шул. Менә бу Барс Медиа белән хезмәттәшлек итә башлагансыннан соң китте бит инде клиплар, китте концерт турлары. Менә тормышны үзгәрттеме бу ситуация сезнең? Үзгәртте инде. График плотный бит инде, солянкалардан гайри әле минем үземнең концертлар бара бит инде, һәм сольниклар бара. Шуңа күрә, популярность дигән Ринат Рахматуллин дигән кичкенә генә авылларда Ринат Рахматуллин кем икәнен беләләр инде уже шул. Миңа шундый приятный әйбер булды инде. Но мин бер качан да үземне шундый пиковый популярный вакытлар булды. Бер качан да үземне теге популяр дип санамыйдым. Мин кичкенә бала белән дә сөйләшеп торырга булдырадым. Мин урта яшьтәгеләр белән дә, мин олылар белән дә, бөтенесе белән дә менә туктап, сөйләшеп аралашадырым. Бар бит инде шундый теге популярный кешеләр дип әйтәсем килә.
теге кешене күрмәмешкә салыша узып китә. Бу йолдыз шир дип атала инде. Да, Бу йолдызлык шир инде ул. Йолдызлык шир һәм ул беләсезме, сездә нишләп булмагандыр, чөнки сез инде әйт кабатланам, әзер килдегез, 40 яшыгызда килдегез. Теге әгәр дә сез 10-20 яшьтә килгән булса име, бу таштан. Бәлки сезнең дә түбәк китеп алыр иде. Һәм монда ничектер тынычрак кабул иткәнсез. Доктор йолдызлыкта, алар төшеп тә китә бит. Шулай шул менә төшү менүләргә килгәндә тагын бер сорау, менә җырларыгыз инде легендага әйләнде. Мәсәлән, шул Кортаймәле Әнкәй, ул искиткеч Рөстәм Закиров башкаруында искиткеч легендар хит, миңа калса әле аны бездән соң да бик яратып тыңларлар, Алла бирсә татар телен, татар җырын яраткан тамашачылар. Үзегезнең башкарганда искиткеч күп җырлар, шулай ук бөтен эстрада диярлек сезнең җырларыгызны бүген башкара һәм алар популяр. Үзегезнең халык белән халык ярата, ләкин сездә атказанган артист дигән исем юк. Гәрчә атказанган артист бик яшь сәхнәгә чыккан кешеләргә дә таратылды бит инде эстрада. Мин улай берне ишетеп әйтәсем килә. Мин аны үземнең концертларда да әйтеп киләм инде. Илсия Бәдретдинова һәм миңа бирмәделәр. Ул атказанган артист исемен Илсиягә, конечно, бирделәр. Шуның мин шатланам. Илсия белән бик каты дуслар. Но миңа бирмиләр, бирмәячәкләрдер дип уйлыйм инде. Улай берне аның бер причинасы бар инде. Ишетеп әйтим, аны белмим әйтергә. Без аның сәбәбен беләбез. Шуңа күрә теге тамашачы кабат-кабат сораулар бирмәсен өчен әйтеп китсәгез дә ярый торгандыр. 90-нчы елларда инде, 90-нчы елларда ул вакытта инде бөтенесе ул ничек дип атала татарчасы тыелган, хөкем ителгән 2 ел мин булып кайттым ул урыннарда. Менә шуның өчен безнең президентыбызның, Татарстан президентының указы бар. Ул җирдә булган кешеләргә государственная награда бирмәскә. Хөкүмәт бүләкләренә, Хөкүмәт бүләкләренә лаек түгел инде. Менә шуның өчен минем причина шунда. Мин инде ул Татарстанның атказанган артист исемен әллә кайчан алдым инде. Хәзер аны җыен өтеп бетенә биреп бетерделәр. Но миңа ул бик кирәкле әйбер түгел. Чөнки ничек дип әйтәсем килә, тамашачы мине белә, тамашачы минем җырларны тыңлый, тамашачы минем концертларга йөри, мине ярата дип уйлыйм үзем. Шуңа күрә дә ул атказанган артист исеме булмаса да, главное сине тамашачы яратсын. Шул. Сезне бик борчымый инде бу сорау. Юк, минем бик борчым юк. Аңлашылды. Ринат абый, менә татар җыры ул бит әле сәнгать булудан тыш, әле аның шоу-бизнес дигән моменты бар, име? Менә сезнең бүгенге көндә эстрадада бик күп популяр җырларыгыз эшләп килә дип әйтик, име? Алар артистлардан шын артист ясый яки кемгәдер шул биеклегендә калырга ярдәм итә. Әйтегез әле, менә Ринат Рахматуллинда хит яздыру ничә сум тора бүген? Ну, ул ничек дип Лилия хит дигән әйбер инде ул дөресрәк тә булмаска мөмкин инде. Чөнки менә мин үземнең опытымнан чыгып әйтәсем килә, хитовый җыр ул 5 елга бер туырга может, бер 5 елга бер хит язырга может, композитор, автор, башкаручы дип әйтәсем килә. Булай күбесенчә мин татар эстрадасы җырчыларына, Әлфинә Әзганова, Эльмира Сөләймановаларга, Рөстәм Закировка, Алмаз Ишмуратовларга бүләк итәм. Бүләк иттем бу җырларны, алар башкара торган җырларны. Менә бүген халык яратып тыңлаган җырларда сез акча эшләмәдегез, бүләк итеп тапшырдыгыз. Просто бүләк алар. Алар күбесе шул җыр белән популяр булдылар дип әйтәсем килә. Теге мактанып әйтүем түгел, шатланып әйтүем. Минем җырлар белән дөньяга күтәрелделәр. Үзләренә теге популярлык яулаган артистлар да бар, җырчылар да. Инде шоу-бизнеска килгәндә, менә бүгенге көндә минем теге хит дип әйтә алмыйм яны. Минем җыр бәясен әйтимме? Әйтегез инде, кызык бит. Но бәясе 35 мең тора. Бу сүздә киедә инде под ключ җыр. Под ключ инде. Ну, аранжировкасын инде артист үзенә каратып ясатырга может. Туры килгәнне әзерләй. Үзенчә ясата инде. Может, минем аранжировка шамаска может. Шул. Менә хәзер әлегедә баягы җырлар килешү, дәгъва кебек җыр сәнгатенә менә шундый терминнар да килеп керде бит, диме? Андай момент сезнең иҗат белән дә кагылып үтте. Сүз инде бара Марат Яруллин җырлаган "Чакыр гына мине" җыры турында. Ринат абый, сездән әз генә комментарийлар, ничек булды, нәрсә булды һәм ул җыр хәзерге көндә кемнеке соң инде, кем җырлаячак аны? Ул җырны бит тамашачының югалтасы килми. Ул бит тамашачы күңеленә кергән җыр. Ансы дөрес, Лилия, ул җыр югалмаячак.
Ул минем башкаруда да булачак, договорда шулай язылган. Ул җырны мин дә башкарам, как автор. Марат тоже ул җырны башкара ала. Ул Марат миннән ул җырны сатып алды. Сатып алды. Безнең килешү бар. Килешүгә куллар куелган ике яктан да. Ул җырны беренче тапкыр Марат минем Мәскәүдәге концертта җырлады. Менә шуннан ул аңа гашыйк булды. Менә шулай китте, шулай китте. Инде ул соңгы вакытта Марат bu җырны ничек дип әйтим, еш куллана башлады. Аннан соң миңа ул звонит итеп әйтте, мин әйтәм, Марат, или ул җырны син бетереп сатып ал, чтобы синдә дә авторский право булсын, миндә дә. Или мен вообще җырлама. Ул миннән сатып алды ул аны, килешү белән. Хәзер ул да җырлый, җырны мин дә җырлыйм. Сихрле әкияттән килгән яшьлегем язып, күңелемдә минем һаман сиңа булган бар назым. Тормыш юлы сикелтәле, сынаулары күп аның, синең көчле мәхәббәтең көч бирә миңа җаным. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Низак нәрсә аркасында чыктысың? Әллә низак булмадымы, бу шул пабликларның күпертүе генә булдымы? Ну, может быть, даже. Шулай дип әйтеп калдырыйк без аны. Әйе. Да, бераз күпертләр инде. Низак булмады, без алар белән, Маратлар белән, абыйлары белән, аларның әтиәниләре белән мин күптән дус бит. Мәскәүгә бит мин 2006 елдан бирле җырыйм. Марат белән дә бәләкәй генә балай. Шуңа күрә мин аларның семьясын бик яхшы беләм. Без әйтергә булдыра алам мин, без алар белән бик каты дуслар. Ринат абый, менә сезнең тормышыгыз шуның кадәр тиз темплар белән үзгәрә. Бик еш кына безгә ишетергә туры килде, концертлар оештырган компания буларак, тапшырулар, съемкалар ясаган, Ринат Рахматуллин юл һәлакәтенә очраган. Анда булай булган, тегендә булай булган. Исәнме? Ну, Ринат булгач исән инде. Менә шундыйдыр стереотип яши. Һәм ялгышмасам 27 тапкыр инде Ринат Рахматуллинның юл һәлакәтенә эләккәне бар. 27 тапкыр мин кемдер әйтте, мин аны санамасын ди. Мин шуты нигә кергән, гадәткә кергән, мин санап барам аварияларны. Дәрестән дә Ходай мине саклый, алып кала. Чөнки нәрсәдән чыгып әйтәсем килә, 27 тапкыр аварийга эләгеп, эләгәсе вакытта исән имин яшәгән кеше бик сирәктер дип уйлыйм. Мин ничә тапкыр гына КамАЗ-ларына кирдем, фураларга бәрелдем, трассаларда җыклап китеп, дамбалардан да тәгәрәдем мин. Машиналар татал, все уже не подлежит. Мин үзем тфу исән сау. 15 метрлык күпердән дә эчтем мин. Күп күрдем мин менә бу һәлакәтне. Кайберсе әйтергә может уйлап куйган, может җыри белмисеңдер дип, или тегесемсе дип, но анадан түгел. Ул концерттан соң ардырада мин һаман рульдә, һаман иде, трассада, инде мен соңгы вакытларда хәзер тоже куркам. Кич кайтканда җыклап китәм, или стричкада уянам. Или обучинда уянам, менә Ходай мине уята. Да, һаман мине Ходай саклый. Менә Ринат абый 27 тапкыр юл һәлакәтенә очраганнан соң исән имин кайтып калган Ринат Рахматуллин синеме? Димәк, синең ниндидер дугалар, ниндидер фәрештәләр саклый дигән сүз име? Мен белән килешәм, мин урысча әйткәндә инде в рубашке родился диләр бит. Ансы да туры килә, миңа бер исемчкада килгән версия язган Ринат Рахматуллин. 3нче авариядан соң инде син, наверное, 150 раз в рубашке родился дип. Менә бусы бер, икенчесендә әйтәсем килә, менә әнкәйнең фәрештәләре мәрхүм булса да, чөнки үлгәч сындык ачабыз бит, сындыкны ачтык, сындыкны ачкач, анда бит инде
Kefenlikler, eyberler, gımır boyu jığan indi. Bir kişi все-таки vasiyet yazıp kaldırgan, vasiyette anda etilgen iyi. Ullarım, balalarım tıp negizini taşlamağız, tuzdırmağız, iğne satmağız, utunu sündürmağız. Mene enkey ülgenge 5 yıl, şu yıldan beri min iki arada şaup, yırtını qarayım, onda utta süngeni yok, jılılık da bitkeni yok, kişi de ezilgeni yok ondan, o yırttan kaman kileler, kaman kiteler. Şuna göre enkeyinin şu vasiyetin ütegenge, mine Xıday, anın ferişteleri saklıdır deyip uylimin 27 tapqır yol hareketine elegip de kaman Rinat Rahmatulli'nin isen sağ bitindir. Kim yazgansın bu turmuşni, kim kitabın okugan, birevler yaşı görületir, kimlerdir artta kalgan, kimgedir birgen barında, maturun rahatligi, kaybirleri anlamaylar. Nige dip yaşayanın, nigesin turmuş nigesin, tigiz tügel barsına. Kişi bir iki yaşami, şuna küngel yarsıyla. Bir sen birinde ömrünü, gürletip yaşasınlar. Jir yezi bolsun bir bütün, biz tuğanlar desinler. Ул юл хәрәкәтләре үзләре үк сезне эзләп йөргән кебек әйме, Ринат абый? Чөнки безнең менә квадроцикллар белән төшергән бер сюжетыбыз бар иде. Һәм шунда да хәтта дүрт күз белән күзләре зур булып кайтып төште съемочная группа. Шоу-биз программасы. Шоу-биз программасы Ринат Рахматуллин әйләнеп капланды дип әйтәләр. Һәм мин әйтәм, шулаймыни? Һәм алар бик катап торыйлар минем тыныч реакцияма. Без инде ничектер менә Алла сакласын бер караганда икенчедән. Әйе, без бик ишеткәчтән bir 15 авариядан соң әле барыбер теге шикләндерәдер, тегенекдер. Анарсын как будто так и положено как формасында мен принимать итәм инде. Чөнки миндә шундай ичке тойгы бар, мин барыбер исән калам. Әнә менә шул ичке тойгы дигәннән сез бит барган булгансыз. Менә Ниндидер бер Болгарга бардым мин бер 15-16-17 еллар элек. Фатима апа деген bir апа бар инде, ул бисмилла белән, намаз белән кешеләрне дәвалый, кешеләрнең киләчәген әйтеп бирә, үткән гомерен искә төшерә. Менә шул вакытта мин кешеләргә барган идем инде, ул үзем керергә бик җыенмадым да, ул мине танып алды, син җырлый торган җегет бит дип. Әйтәм да, апкырды ул мине, карады, мин керәсем килмәде, ул мине апкырды да, карыйм әле син дип, минем кулларына карады, аның кулыннан килгән энергетика, җылылык хәзер дә минем күз алдымда тора. Миңа шул вакытта Фатима апа әйтте, балам, синең гомер юлларың бик озын була. Даже 80 yaşında син мәчет манарасыннан азан әйтәчәксең әле диде. Менә бәлкем шушы теге внушение белән, самовнушение белән дип әйтимсең, мин һаман яшимдер дип уйлыйм үземчә. Сез менә анда әйберләргә ышанасыз, әйме? Ну, ышанам. Менә Фатима апага, именно Фатима апага ышанам. Теге вакытларда бит мине концертлардан соң әнкәй шикерәдер, әнкәй минем булган битер негатив энергетиканы чыгарадыр ул мине, шикерәдер, миңа рәхәт буладыр, бөтен энергия, начар энергияны җыеп кайтам, әнкәй чис тартадыр мине. Хәзер менә кайбер вакытларда җырыйм инде мин, әбиеңнәргә барам, шул бисмиллалар белән, намазлар белән мине чыгаралар. Мин бик каты да менә авырган сәләттә дә, миңа авыр булган вакытта да миңа гел намаз ярдәм итә. Ярдәм итә менә мулла уксайын, мулла укса миңа, мин үземне шундый тынычландырам. Чөнки мин 5 яшендә сәхнәдә, 5 яшеннән бери мин биеп йөридем бала чакта. Безнең күршедә авылда торганда София апты дигән бер әби бар, эшкәрә торган. Менә мине концерттан соң кайтам, икенче көне мин тора алмыйм. Күз тиядер миңа. Күз тие. София апты кап керәләр иде, мине эшкәртәләр иде, мин шуннан жаңа булып чыгалар. Мен шу аның дуалары белән минем калган шу тормышта гел мине дуалар, намазлар алып чыга. Авыр халәттән. Аннан соң әле шундый бер очрак булган бит, менә бузым салу дигән кебек әйбер. Шул турыда да әйтеп үтсәгез иде. Менә бузымнарга ышанмас идем, чөнки бузым бару, кешеләрне буздыралар. Даже җаныңда йөргән кешеләрдә үзеңнән көнләшеп, завидовать итеп буздыра торган кешеләр бар. Даже миңа кешесен дә әйтеп бирделәр.
Yani endi efirdan etmeyeyim. Dost bulup жүрген киши инде минем ачкычны, машина ачкычын жерге кадагандар мени машинада халакат белән үтерергә ясагандар. Жер тартсын дип инде. Әйе, менә шул юл халакатлары шуннан да килеп чыгадыр дип уйлыйм инде. Ну, аннан мине чит тартып торалар инде, барыбер теге чыгаралар ул әйберне. Шуңа күрә дә мин юл халакатларында исән калам дип уйлыйм инде үземчә, шулай гына. Менә Ринат абый, сез бик хислейме, бик зур хисләр өйрмәсендә, энергетикада яшисез һәм сезнең әлеге тормышыгызга мин менә чынлап торып сокланып карыйм. Сокланып карыйм, чөнки шуның кадәр күңелсез яшәүче кешеләр бар. Ә сезнең менә һәрвакыт иҗат гөрли, йөрәк һаман индер хисләр кичерә. Әлеге дә баягы менә шул йөрәк кичергән хисләргә әйләнеп кайтыйк әле. Бик тиздән без сезнең белән чыгарачакбыз TMT Production белән бер клип. Әйе, да. Бу клип гадәти клип булмаячак. Серьезный тема. Беренчедән темасы да җитди, икенчедән менә сез хәзер инде үзегезне саттыгыз, бөтен иҗатымны күңел аша үткәреп, үзем кичергән хисләрне тапшырам дибеме? Бу бик четерекле темага язылган җыр. Сезнең тормышыгызны үзгәрткән вакыйгалар турында язылган җыр. Шуңа күрә әйтәгез, теге бу гәҗиттән, теге сайттан гайбәтләр укыганчы сезнең үзегездән ничек бар, шулай ишетик сезнең тормышыгызда булган үзгәрешләр хакында. Ну, ничек дип әйтим, мин бит инде хәзерге вакытта ялгыз. Мин буада яшим, үзем генә. Минем семья белән аралар өзелгән. Чөнки алар Казанда. İki kız da benim. Allah kız indi benim. Tırmışta küptenden indi ikinci anağımız var. Kiçkine kızım indi. Üniversitede okuyor. Şuna göre de min onlar bilen elimden izmeyim balalarım bilen, kızlarım bilen onların her vakta поддержать etip duram. Менә шуңа күрә дә хәзерге вакытларда инде миңа бит инде алга барырга кирәк. Бер җирдә туктап тора ала торган кеше түгел бит инде. Миңа семья ягында карарга кирәк, мәхәббәтне яңартырга кирәк. Чөнки иҗади кеше ул менә яратмыйча, гашык булмыйча яшәү бик кыендыр ул иҗат кешесенә. Ну да. Бәлки иҗат та сүнгән булыр идеме ул Шулай мизгелдә. менә хәзерге вакытта минем бар, шундый минем иҗатымны, минем тормышымны, минем күңелемне аңлый торган бер кешем бар. Шуңа күрә дә менә шу клипта яктыртачакбыз инде без ул әйберне. Минем тормышымны. Шуңа күрә бөтенсен сөйләп бетермим, клипта карап. Иҗат белән барысында сөйләшәксез. Әкрен шундый адымнар белән иҗат белән күрсәтәчәксез. Шулай. Ләкин сезнең балаларыгыз белән бик җылы, бик матур мөнәсәбәтләр калды дип беләм мин. Сезне инде күпме яхшы белгән кеше дип санап үземне. Балаларыгыз ничек кабул итте бу моментны? Ну, балалар адекватный, нормальный кабул иттеләр инде ничесен. Алар өчен һәр вакытта да әти булып калам инде. Чөнки мин аларны теге урыслар әйтмеш, на произвол судьбы бәреп китмәдем. Мин аларның һәр вакытта да ярдәм итеп торам. Поддержать итеп торам һәр вакытта кечкенә кызны. Кечкенә кыз дип 17 яшьтә кыз турында сүз бара бер генә. 17 яшь кенә бит әле ана ул. Кенә дип әйме яратып шулай әтиләрчә кайгыртып 17 яшь кенә Шуңа дип. күрә дә ул инде минем типчек кечкенә бала, ул якынрак була бит инде. Шуңа күрә дә мин инде аның белән күбрәк аралашам дип әйтәсем кирәк. Ул минем белән хәлләрен сорашып, шулай очрашып торабыз инде һәр вакытта. Мин инде аның куллары белән, бөтен әйбер белән ярдәм, хәленнән килгәнчә ярдәм итеп торам инде мин аны. Шул, шундай хәлләр бар. Тыныч бөтен моментларны уйлап эшләргә тырыштыгыз инде сез буны. Ринат абый менә эстрадада яшерен батырын түгел бит инде каяндыр провинциядан чыккан кешеләр дип әйтеген димме? Барыбер мегаполисларга омтыла, шәһәргә омтыла, шәһәрдә яшәй. Мин әле хәтерлим, әле сезнең Барсмедиа белән контракт белән эшләгән вакытыгызда Нур Ахматуллин күчне инде шул Казанга аптыратма инде буада дип теге кинәт кенә килеп чыккан индер концертларга килеп җитәргә кирәк була, съемкалар килеп чыгарга мөмкин, индер җыр яздырырга име? Ләкин сез бер кайчан да буадан китмәдегез. Һаман шулаймы? Шулай, әле дә шулай, мин буаны яратам. Казанны да яратам мин. Ну, Казанда мин яши алмыйм дип әйтимсең инде белмим. Мин буаны яратам, үземнең туган ягымны яратам, туган авылымны яратам мин. Мин үземнең буа халкын яратам. Чөнки алар үземнеке. Миңа инде
tegi vakitlarda Sovetlar Soyuzu vaktında hele 90 yılda birinci kvartirini bana birdiler, ben ona otkaz verdim. İkinci kvartirini bana da bildi. Kişiler aşağı, neler aşağı indi, sveyzler aşağı. İkinci kvartirini bana birdiler. 96 bilen 97 tiresinde hemen ikinci kvartirini bana aşk için birdiler. Bana otkaz verdim şu vakitte da. Kişilerin de o kvartir için ölüp taraları bitinde o vakit. Şunu kvartir birele bir O hazırda büyük zorayı var. Hazırda zorayı var. Ben şulardan itip, ben yaratan benim bu ada. Tegi vakitlarda barış medialar bilen tığız elimde işlegende men bir saat içinde kelip bitederim bunda. No straflarını jiyadırım, straf menden de köp töleş straf yok. O hada şu anda, hada straf töleyim. Şuna göre de men bu yakın benim etimenim, bütün takımım nigizim şunda, şuna göre men patriot. Men taşlap kitalım bu anı bir kışın. Yaratan men bu anı. Yol boyundan atlap baram sinek күзли Ышырар мекен бүгін deyip күзлер сені ізли Қарлар ява, яңғыр ява, мен хаман барам Bu dünyada мен бары тек сені бит ярадам Қолларыма шешек тұтып сенің янға келген едім Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім Ләкин менің үмітлерім кейнет кіне тек үзілді Қиын болды мен ашында білмем нешек сын түзілді Қолларыма шешек тұтып сенің янға келген едім Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім Ләкин менің үмітлерім кейнет кіне тек үзілді Қиын болды мен ашында білмем нешек сын түзілді Менә туган як, туган нигез дигән şeyдә менә сезнең иҗатта иң көчле материалларның берсе дип әйтик, бәлки килешерсез, бәлки юк, картайм әле әнкәйте җыры хите турында сөйләшик әле. Ул шундый җиңел сезнең әйтүегез буенча гади генә әйтеп язылган һәм шул кадәр зур популярлык казанган җыр. Әлеге хитның язылу тарихын искә төшерик әле таbii. Менә минем әнкәй битендә үзе дә Hicirlidir da, şiirler de yazarlar en köp. Şuna göre benim de bu historia nişek kelip çıktı 96 yılda mı? 96 yılda ben avulda sintezatör altında oturam. Müzik yazıp oturam indi. Birinci müzik yazam. Ondan sonra nağa şiir yazam. Şu müzika türkülerlik. Mansu iken mansu şiir yazam. Веселый müzik yazam. Şiir kuyam indi. Şuna göre şu vakitte tekinden telefondan ikinci bölümde sileşe. Внутренний telefondan indi. Benim yüzüm şey yazam. Sileştiler. Enkey kirden yanına bölmege. No, balalarım, ullarım qartayttığız siz meni, qartayttığız. Benim nese bulgandırından da, abıyız bilen bulgandırından da, şul mana şu söz meni jete qaldı. Qartayttığız indi degen. Men şunda gitti de var. Qartayım elenke, qartayım elen. Bir qaşında qartayım el deb aytası kele meni. Hamma şulay tır, şulay yaşa, şunday bolup qaldı deb aytası keldi mena mening bu jırda. Menga qalsa bu qartayım elenke jırın her bala Üzünün en iyisine bule getireydi deyip oylamayın. Jırlap bir yaşlar kimnin halinden kele, çünkü dersten enkeylerin qartaytası kelmey, olar bizning eng gaziz, eng qadrli kişiler, olar bizning gımır bergen, olar bizga terbiye bergen kişiler. Şuna göre men enilerini yer yüzündeki eniler aldında başı yem barıst. Әле яши-яши генә аңлыйсың. Шулай. Үзең яни әти-әни булганнан соң аларның ни кадәр мөһим роль уйнаганнарын. Инде шәшәләремдә Ağattı dime Uyulaman eken Qartılık turunda Alında üzgen Şəşəklər gibi Şıyılıdığan eken Senin yanına Ardayım Ənkəy qartayım əli Seni bit bizinin Yürəgi şalasa Üttüğüm ürlərdi
gelip birle bir yaşaysın. Her birimizin көңелендә менә саклап йөргән, күңел түрендә генә саклап йөргән моментлар бар. Бәлки biz аларны кычкырып сөйләмибездер, әйме? Менә бүген Ринат Рахматуллин өчен иң кыйммәтле әйбер ул нәрсә? Benim kişi bulup kalı birinci. Kişilikli bulup kalı bu dünyada. Peki bu dünyadan gide kalsam da benim turda kişiler etmesinler naşar süz. Bak bu kişiyi de etsinler de etsinler. Kişiliklilik ikinci münasebet indi o benim kişilerge bulgan prostoyluk, aşıklığım benim şol benim divizimde o. Kişiye gidiyor her vakti aşık yüz көрсетем. Şol. Üçüncüsü işte diyeyim de. İsenlik sağlıktır. Sağlık glavoy, isenlik. Şol prensiplerle yaşayın. Бүген Ринат Рахматуллин нәрсә турында хыяллана? Нинди хыяллар яшәтә аны? Алга атлата. Hıyal, şimdi yüzümün tağın bir kat yolunu tavıp, yüzümün işte ıyamını kırıp, ijatta yüzümün yolunu devam ediyor. Kişilerge yüzümün kirekli motor olan yıllarını bule gidiyor. Yazıp, alarga yıkırım. Бик зур рәхмәт, Ринат абый, бүгенге күңелле очрашу өчен. Алла бирсә, әле көчле хитларыгыз сезне алда көтсен һәм әлбәттә инде күңелегез яшь булсын, бәхетле булыгыз. Һәр якта менә бәхетле матур тормыш үзегез хыялланган насыйп булсын. Рәхмәт Лилия шакырганыгыз өчен, хөрмәтле Тыйм ТV караучы дусларым, сезгә дә уңышлы, бәхетле киләчәк телим.